Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlarыбыз. Татарстанда һәм чит төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында булган вакыйгалар, очрашулар хакында бу атна дәвамында сезгә мин Инсаф Абдулла җиткерермен. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Тапшыруыбыз башында татар дөньясы яңалыклары. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл, Кырлай диләр. Чүпрәледә ак калфак утырышы. Шамайлар бик авыр дип әйтерләр, ләкин безнең хатын-кызлар эшләмәгән эш юк. Роберт Миңнуллинның соңгы 3 елда язылган шигырьләре басылды. Әтинең бу теләген, бу хыялын мин тормышка ашырырмын дип әлбәттә уйламаган идем. Киров өлкәсендә татар кызы 2021 бәйгесе. Бер 30-лап кыз җыелалар алар. Бездә төп теле ни бит? Төп таләп татарчаны түгел бу. Томскида Сибир инҗиләрен барладылар. Җиңүче инәсе руслардан булса да татарча сөйләргә тырыша. Татар дөньясында көн сайын бихисап яңалыклар һәм чаралар уза. Аларны мөмкин кадәр сезгә җиткерү максатыннан тапшыруыбызда татар дөньясы яңалыклары. Әлеге яңалыклар бер генә татарны да битараф калдыра алмый. Рязань өлкәсендә Сөембикә Ханбикә һәйкәленең биеклеге 4,2 метр тәшкил итәчәк. Аны Казым шәһәрендә урнаштырырга җыйналар. Казан ханлыгының соңгы ханбикәсе һәйкәле бронзадан коелачак. Мемориал Сөембикә хөрмәтенә аталган скверда агымдагы елның август-сентябрь айларында барлыкка киләчәк. 26 апрельдә шигърият бәйрәме Казанда да, Кырлайда да узачак. Моны Татар-информга Татарстан мәдәният министрлыгы матбугат үзәге хәбәр иткән. Моңа кадәр бәйрәмнең Кырлайга күчерелү ихтималы турында хәбәр таралган иде. Казан Федераль университетында Нәкый Исәнбәтнең Тукай турында моңарчы бер кайда чыкмаган доклады тәкъдим ителде. Галимә Миләүшә Хәбәдинова сүзләренчә, Нәкый Исәнбәт докладында Тукайның шәкерте булуын раслап чыга. Язма 26 биттән тора. Мари илендә мин татарча сөйләшәм чарасы узды. Бәйрәм вакытында төрле милләт вәкилләре татар телендә җырлар җырлап флешмоб уздырды. Шунда ук 150 татарча сүз дип аталган сүзлекләр таратылды. Татар зыялылары тәүге тапкыр Тукайның мәхәббәте Зәйтүнәнең кабрен зиярат кылды. Зәйтүнәнең кабренә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе педагог Филүсә Арсланова тап булган. Кабер ташында Тукай шигыре дә язылган. Татар дәүләт филармониясе Шүрәле әкиятен уку буенча флешмоб игълан итте. Ул бөек шагыйрь Габдулла Тукайның туына 135 ел тулуга багышлана. Флешмобта катнашкан Татарстан, Башкортстан, Финляндиядә яшәүче күренекле җәмәгать эшлеклеләре, җырчылар, театр артистлары, шагыйрьләр, журналистлар Тукайның Шүрәле әкиятен укыды. Түбән Новгород өлкәсендә милли көй фестивале узды. Нижгар татарларының иҗтимагый тормышын торгызуда, мәдәниятне, телне саклап калуда зур урын алган шәхесләргә багышланды җыен. Сәләт иң шәп шахматчыларны билгеләячәк. Быел ул 6нчы тапкыр оештырыла һәм 1нче тапкыр онлайн форматта үткәрелә. 5нче май көнне иң шәп 50 шахматчы Сәләт йортында финалда очрашачак. Татар дозор квесты узды. 150 мәктәп укучысы Казанда хаталы элмәт такталарына бартлаган. Катнашучыларга барлыгы 26 биремне үтәргә туры килгән. Казан кооператив институты бердән-бер казыя Мөхлисә Буби турында фильм төшерәчәк. Ул ел азагында халыкка күрсәтелер дип көтелә. Фильм мәхәббәт, иҗат, укытучылык темалары кулачлаячак. Дөнья буйлап яшәүче халкыбыз тормышындагы яңалыклар, очрашулар хакында сез дә безгә җиткерә аласыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Агымдагы елның 20-22 май көннәрендә Казанда бөтен дөнья татар хатын-кызларының чираттагы форумы узачак. Бу көннәрдә илебезнең татарлар яши торган төбәкләрендә Ирак һәм якын чит илләрдә әлеге мәртәбәле зур җыенга делегатлар сайлау бара. Татар иҗтимагый тормышында зур вакыйга булачак әлеге чара хакында республикабызның Чүпрәле районында Ак Калфак оешмасының күчмә утырышында да ассызыклап сөйләнде. Биредә һәр җәүһәрдә халкым тарихы дигән исем астында сигүле намазлыклар, сөлгеләр һәм дисбиләр күргәзмәсе остаханәсе эшләде. Буларның барсы хакында да үз хәбәрчебез Рамис Сафин бәян итәр.
Халкыбызның онытыла башлаган борынгы гореф-гадәтләрен кайтару һәм саклау буенча мондый кызыклы һәм файдалы чаралар уздыруда шүпрәлеләрнең зур тәҗрибәсе бар. Моннан берничә ел элек алар Идел буеның дистәләгән төбәкләреннән килгән кунаклар өчен шүпрәлеләргә генә хас булган үзенчәлекләрне алып, алар кыз урлау йоласын күрсәткән иделәр. Бүген исә кабат бәйрәм, кабат туй дигәндәй шүпрәлдә тагын кунаклар. Район авылларыннан һәм тирәк күрше төбәкләрдән килгән ак калфак кызлары. Алар бүген һәр җәүһәрдә халкым тарихы дигән исем астында шигүле намазлыклар һәм сөлгеләр күргәзмәсе оештырганнар. Монда инде безнең яңалары белән бер рәттә борынгыдан калган иң иске намазлыкларыбыз 1927 елгы намазлык. Әгәр игътибар итсәгез, намазлыкларда элек-электән милли бизәкләр белән бергә капкага ошатып эшләнгән сүрәтләр дә ясала. Бу нәрсәне аңлата икән? Менә намаз укучы кешегә җәннәт капкалары ачыла дигән фикерне аңлатып торыр өчен шулай чиккәннәр икән алар. Менә һәрбер намазлыкта, яңаларында да, искеләрендә дә ул менә капка сүрәте шигелеп ясалган. Менә монсы инде бик сирәк була торган күргәзмәләрнең берсе. Биредә дисвеләр күргәзмәсе эшли. Дисвеләрне кайсы якларда тәсбих дип әйтәләр. 17-18 гасырларда безнең әби бабаларыбыз дисвеләрне хөрмә җимешеннән түгел, хәтта багык сөягеннән дә агачтан да ясаганнар. Мисал өчен менә монсы усак агачыннан ясалган дисве. Янәшәдә генә намазлык шигү һәм дисве тәсбих ясау буенча остаханәләр дә эшләп тора. Шунысы игътибарга лаек, бу эшкә алар мәктәп укучыларын да җәлеп иткән. Тешләрен яхшылап җылы су белән юабыз. Һәм аны 2-3 сәгать сөттә кайнатабыз. Ул сөттә бик йомшый, һәм ул йомшый тишәре эчендә бик уңай була. Шуннан соң инде менә шулай тезеп 33 тәнсек Мәрьям ана диспеләренә куеп, менә шулай матурлап тезеп ике башын тоташтырабыз. Татарстанның Тәтеш районы Сиендек авылыннан Люция Халиулова бүгенге чарага төрледән-төрле дистәләгән заманча калфаклар алып килгән. Гомумән тегү, шигү эше аңа сабый чактан ук таныш. 5-6 сыйныфларда укганда ук үземә күлмәк тегеп кия идем ди кол остасы. Әммән 3-4 ел элек шигүле калфаклар тегә башлаган. Мин районда гына түгел, мин бөтен Россия буенча тараттым инде. Посылка алар минем Инстаграмга керәләр дә, күрәләр дә, язалар да, менә шундыйрак калфак кирәге, карточкасын җибәрәләр дә. Мин дигән дә посылка итеп җибәрәм. Оренбургка җибәрдем, Нижний Новгородка җибәрдем, менә актыгы инде Санкт-Петербургка җибәрдем. Яновскийга да алып киттеләр күп кенә калфакларымны. Шуннан да ни кызганыч, дистә еллар буе учлап таратылган мәдәни мирасыбызны, әби бабайлардан калган рухи байлыгыбызны хәзер бертөкләп җыя башладык. Алар бик күп. Әле менә әкрен генә без менә Шамайларга күчәргә уйлыйбыз, Алла бирсә. Шамайлар бик авыр дип әйтерләр, ләкин безнең хатын-кызлар эшләмәгән эш юк. Аны да эшли башлаячаклар, хәрефләрен дә өйрәнәчәкләр. Ә ул бит менә шул хәрефләрне өйрәнүгә дә бит күпме бирәчәк, күпме хатын-кызга кайсы яклардан уңыш китерәчәк. Аны бөтенесен дә уйлап, әкрен генә булса да эшлибез. Район мәдәният йортында узган чараны да халык йолаларына нигезләнеп, аның бу төбәккә генә хас булган якларын да күрсәтеп әзерләгәннәр. Егетләр, без әйтәләргә, тут капчанга кирдек. Дөресен әйтик, Бөтендөнья татар конгрессы каршындагы Ак калфак оешмасы 30 елга якын эшләү дәверендә мондый зур чаралар оештырып, кем әйтмешли вакланып тормады. Роза ханым Тофитуловдан соң мондый чаралар бөтенләй дә узмады. Төптән уйлап карасаң, алар бик кирәк икән, аеруча Казаннан читтә яшәүчеләргә. Мондый очрашулар үзебезнең татар икәнебезне аңлар өчен һәм үзебездән соң үсеп килә торган балалар өчен менә бу иң кирәкле чараларның берседер. Менә гаҗәеп бүген һәрбер авылдан килгән менә бу күргәзмәләрдә бик күп эшләр күрдек. Шулай без бер-беребезгә менә йөреп, тәҗрибә уртаклашабыз. Күп белмәгән нәрсәләрне белеп китәбез. Мондый чараларның Казанда гына түгел, татарлар яши торган төбәкләрдә дә узуы тәҗрибә уртаклашу өчен генә түгел, шул якларда гомер итүче милләттәшләребезнең гореф-гадәтләрен, йолаларын өйрәнү өчен дә иң уңайлы мәйданчыкларның берсе. Татарстанның Шүпрәле районыннан Рамис Сафин, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Роберт Миңнуллинның соңгы 3 елда язылган шигырьләре басылды. Әтинең бу теләген, бу хыялын мин тормышка ашырырмын дип әлбәттә уйламаган идем. Киров өлкәсендә татар кызы 2021 бәйгесе. Бер 30-лап кыз җыелалар алар. Бездә төптәләп татарчаны түгел белән. Томскида Сибир инҗиләрен барладылар. Җиңүче инәсе руслардан булса да,
татарча сөйләргә тырыша. Хәерле иртә, газиз замандашларым, инстадашларым. 3 ел буе көн сайын Роберт Миңнуллин үзенең әбүнәчеләрен әнә шулай сәламлый иде. Узган елның 27 мартында авыр хәбәр ишеттек. Шагыйрь вафат булды. Тик бәһасез иҗаты калды. Роберт Миңнуллинның соңгы 3 ел эчендә Instagram битләрендә чыккан шигырьләре тупланган китап дөнья күрде. Аны кызы Таңсылу Сабирова һәм Тимирязев исемендәге Казан инновация университеты бастыра. Китапның исеме газиз замандашларыма, инстадашларыма. Аны киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим итү кичәсендә Эльвира Хөснетдинова да булды. Шигырьләрем күңел кошы, хистән туган кошлар, салкын кошларда да алар, минем җанымда кошлар. Салмак кына йомшак тавышлы Роберт Миңнуллинның шигырьләрендә моң бар сыман, алар җырлап тора. Мин әйтер идем, аның үзенчәлекле шигъри өлкәсе бар, аның урыны бар. Әлбәттә аны кемдер кабатлый алмастыр, чөнки ул нык та үзенчәлекле һәм бай кеше. Өстәвенә аның җырлары, аның язган шигырьләренә язылган җырлар, алар барысы бер төрле безнең халыкның моңын, дәртен күрсәтә торган. Ул тормышны, телне, милләтне, укучыларын ярата иде. Шуңа да Instagram битендә иҗатын сөючеләр белән аралашудан тәм тапкан. Анда кергәч, тагын да дәртләнеп яза башлый. Бу аның иҗатына яңа сулыш эргән сыман була. 50 меңгә якын әбүнәчесе бар аның. Ә бит башта әлеге социаль челтәргә керергә теләмәгән була. 2017 елда башланып киткән тарих. Шулай көннәрдән бер көнне, июнь айы иде. Бик озак үгетләдем мин аны Instagram сәхифәсен ачып җибәрергә. Бирешмәде. Озак кына бирешмәде. Шуннан соң үзем телефонын алып, бер-ике төймәгә баскалап ачтым да куйдым. Әтине аның укучысы белән якын элемтәдә тоту иде минем максат. Иҗат кешесенә, шагыйрь кешегә шушындый даими элемтәдә булып тору мөһим икәне билгеле. Хәерле иртә, газиз замандашларым, инстадашларым, иң изге теләкләрем сезгә. 3 ел дәвамында Роберт Миңнуллинның һәр посты шулай башлана иде. Көн туса яңа шигырь иҗат итә ул. Көн кадагында торган һәр мәсьәләгә үз фикере була һәм ул аны шигырь юлларына салып укучысы белән бүлешә. Әлбәттә, заманында Татарстан Республикасы Дәүләт Советының мәдәни һәм милли мәсьәләләр комиссиясе рәисе булган шәхес һәм гомумән милли җанлы шагыйрь татар теле темасында шикләтеп үтә алмый. Кемгә зыян салды? Минем телем кемгә ук атты? Ул булайды. Сезнең ярдәм белән бөтен хукукларым югалтты. Программада язган идем шулай. Шушы кем уйлаган шушы тыйнаклыгын синдә кәсеп булып калыр дип. Ләкин еллар үтте, карыйм ул тыйнак булып күренсә дә, бигрәк тә соңгы дистә елларда милләт турында, тормыш турында иң саллы, иң тирән, иң кыю шигырьләрне язды һәм ул чыннан да милләтебезнең символына була торган шагыйрь булып арабыздан китте. Иҗатындагы тема киңлеге дә гаҗәпкә калырлык. Instagram сәхифәсендә 300-гә якын шигырь җыелган. Аларны исән чагында ук китап итеп чыгарырга хыялланган, бизәлеше буенча да фикерләрен әйткән. Китапны чыгаруда Тимирязев исемендәге Казан инновация университеты ректоры Асия Тимирязова ярдәмгә килә. Роберт Миңнуллин моңарчы да әлеге институтның нәшриятында китапларын чыгарган булган. С ним было настолько комфортно работать, и он третью книгу тоже хотел издать у нас, но не успел. И вот, когда год назад Роберта Мулгалимовича не стало, знаете, мы решили не прерывать вот эту нить и все-таки сделать эту книгу, которую он задумывал. Басманың тиражы 500 данә, тик арттырырга ниятлиләр, чөнки сораучылар күп икән. Әлеге китап 2 өлештән тора. Беренче өлеше 2017 елдан алып 2019 елның 18 майына кадәр язылган шигырьләре, ә инде икенче өлеше 18 майдан алып 2020 елның 16 мартына кадәр язылган иҗаты. Бу өлештә аның хастаханәдә ятканда язган шигырьләре урын алган. Ә инде соңгы биттә соңгы постта. Шулай агачлар да, дуслар да, көтмәгәндә генә авалар да китәләр шул. Сизми дә каласың. Китапны типографиядан алып кайткан көнне төшкә керде. Менә ышансаң ышан, ышанмасаң юк.
Шул көнне һәм мин аны ул төштә шул чаклы бәхетле итеп күрдем. Ул хәтта исән чагында да мин ул хәтле бәхетле итеп күргән юк иде. Гомумән бу китапны әтинең үзенең укучыларына соңгы бүләге итеп кабул итәргә дип тәкъдим итәм. Роберт Миннуллин Instagram битләрендә әле дә газиз замандашлары инстадашларына хәерле иртә дип өндәшә. Аны кызы Таңсылу Сабирова яшәтә. Исемен мәңгеләштерү буенча кайбер эшләр башкарыла да инде. Күптән түгел фәнни-гамәли конференция үткәрделәр. Хәзер музей ачарга планлаштыралар. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Татар кызы бәйгесе Россия төбәкләрендә тәмамланып килә. Узган ялда Киров өлкәсендә ел гүзәлен сайладылар. Төбәктә 37 мең генә татар яшәвенә карамастан, бәйгедә 30лап кыз катнашкан. Финал өлешенә 6-сы чыкты. Аларга җырлап биеп, милли ризыклар пешерүдә үз осталыкларын күрсәтергә туры килде. Киров өлкәсенең татар кызы бәйгесендә кем җиңү яулады? Айзат Шаймарданов репортажында. Ромашкалар дип җырлаучы Айгөл Ибраһимова әле үзенең җиңүче булачагын белми дә, сәхнәгә ул гаиләсен алып чыгып бергә җырлады. Залда исә аның җанатарлары да бар, махсус шигырьләр күтәреп, көч биреп утыралар. Сәхнәдә җырлаган бик тә юк, но менә бу конкурс өчен инде көчләремне җыйдым һәм менә алай берсе бөтен нәрсә әйбәт инде булып чыгар. Туганнар миңа әйттеләр инде, катнаш, без сиңа киләбез, булышабыз дип әйттеләр инде. Айгөл Киров өлкәсенең Сосновка шәһәрендә монда яшәүчеләрнең 30% татар, шушында туып үскән кыз татар телен белә, милли гореф-гадәтләрне саклый. Менә Сосновка шәһәре ул бит инде татар шәһәре түгел. Безнең турында күбрәк инде кешеләр белсен, күбрәк безне яратсын инде дип уйлыйм. Татар халыгы бит ул бик матур инде, бик шундый сөйкемле. Татар кызы бәйгесенең Киров өлкәсендәге финал өлешендә 6 кыз катнашты. Аларны 30 кыз арасыннан сайлап алганнар. Диана Фархулина әле быел мәктәпне генә тәмамлый. Ул Урташин авылыннан. Бик нык әзерләнергә тырыштык инде, эш хореография куябыз. Мин үзем шигырь сөйлим, иптәш кызларым җырлыйлар һәм бииләр. Татар кызы ул бик сдержанный, үзен тота. Акыллы, тәртипле, үзен күрсәтә ала торган кыз. Тамашачыларны шигырь сөйләп җәлеп итте Диана. Ишекләрне кайгы какмасын, максатына барган һәрбер кеше өмет белән алга атласын. Киров өлкәсендә татарларның күпчелеге Татарстанның Кукмара районына чиктәш булган урында яши. Өлкәдә барлыгы 37 мең татар көн күрә. Кызларны җырлаттылар да, биеттеләр дә, кул осталыгында да сынадылар һәм әлбәттә милли ризыклар пешерү осталыгында карадылар. Жюри һәрберсен ныклап күзәтеп утырды. Алар арасында быел Татарстан күләмендә татар кызы бәйгесендә гран-при яулаган Айгөл Кыддусова да бар иде. Кызлар барысы да әзерләнгән алдан, барысы да тырыш, барысы да талантлы, кайсыдыр җырга оста, кайсыдыр биюгә. Һәм инде жюрида утыру безнең өчен бик зур җитдилек. Һәрберсен җитди карап, уйлап барысындан. Авырмы бу эш? Минем өчен авыр. Чөнки инде син җиңүчене сөйләсәң беренчедән, җиңүчене ул көчле булырга тиеш. Бар яктан дагы тырыш, бар яктан да килгән булырга тиеш. Һәм инде ул берәү генә. Шуңа дагы бик җитди бәяләргә кирәкме? Кызларга төп бәяне тамашачы биреп утырды. Ковид чикләүләре сәбәпле залны тулысынча тутырга ярамый, шулай да рөхсәт ителгәннәрендә буш урыннар юк иде. Күптән концертларда булмадык, шуңа килдек. Сагындык инде. Получить удовольствие, хорошее настроение, күрергә матур кызларны, концертка күптән йөргән юк. Безнең беренче килү. Белмим инде, үзебезнекеләр җиңәр дип, инде кызлар. Алар җиңәр дип көтәбез.
Җиңүче кыз Айгөл Ибрахимова хәзер Казанда ярым финалда катнашачак. Аннан үтсә, ул октябрьдә Ташкент шәһәрендә узачак финалга барачак. Анда дөньяның иң чибәр һәм иң уңган 12 татар кызы 2021 елның ел гүзәле исеме өчен көрәшәчәк. Айза Шаймарданов, Татарлар, Киров өлкәсе. Томскида 12 яшьтән 14 яшькә кадәрге 7 гүзәл кыз катгый конкуренция шартларында Сибир инҗесе исеменә кем лаек икәнен ачыклады. Өлкә татар мәдәнияте һәм мөхтәриятенең уртак проекты тормышка ашуын безнең хәбәрчебез Елена Софиуллина күреп кайтты. Моңа кадәр яшүсмер балалар арасында кемне яш батыр булуы ачыкладылар. Хәзер чират кызларда. Желаю всем удачи, всем победить. Если даже они проиграют кто-то, я желаю не расстраиваться и идти дальше вперед. Алга. Бәйге 5 этаплы. Программасы 2 сәгатьлек. Кызлар аны тырышып лаеклы итеп үтте. Ел сайын татар мәдәни үзәгендә шундый сынаулар уза. Төрле яшьтәге кызлар, апалар үзләренең һөнәрләрдә тикшерә. Зәрия ханым оныгы гүзәлне инде 2нче тапкыр билге алып килә. Мин күрсәтеп тордым, үзе ясады, без бөтен нәрсәне иттек, турады, әзерләде, бөтен нәрсәне әзерләдек, 3 пишмак ясадык и ханума дигән булуды ясадык. Регина, тебе какая традиция нравится больше всего? Чай пить, конечно. Кызлар конкурска ныклап әзерләнгән. Җанатарларына да алар өчен уят түгел. Конкурс барышында күпләр тарихыбызны, милли гадәтләребезне танып белде. Барысын да ачык аңлаттылар. Балага исем кушу тәртибе, җомга мәҗлесе, Сабантуй бәйрәме, карга боткасы тәмле булсын өчен учак тирәле әйлән-бәйлән йөрергә кирәк икән. Сибир инҗесе булуы бик җаваплы эш. Халык тарихын, телен өйрәнергә кирәк. Тәмле ризыклар пешерә белү хуплана. Күпне күргән тамашачыны да иҗатка булган сәләтең белән шаккатырга туры килә. Җиңүче исеменә Руфина Зөбәхарова лаеклыган. Ул барлык этапларны да татар телендә үткән бердән-бер катнашучы. Минем исемем Зөбәхарова Руфина. Миңа 12 яшь. Мин Абытай авылында яшим. Җиңүче инәсе руслардан булса да татарча сөйләргә тырыша, идә дә бисенә дә гөлгенә инде әйтә, бисе инде бүген генә әйтеп алды. Мине дә прямо куша, минем белән татарча сөйләр, мин төрле өйрәнәсем килә дип. Шулай итеп, җыр биюле, тәмле ризыклы тамаша аша бу очрашудан күпләр рухи азыкта алып таралышты. Томскидан Елена Софиуллина, Татарлар. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең белән элемтәдә бер генә хат һәм шалтырату да игътибарсыз калмый. Йорт җирләрегез имин булсын. Сау булыгыз.